Ерте Татарстан дәүләт телевидениесінің яңалыклар чыгарылышын башлыйбыз. Студияда Ания Гыйбадуллина. Безнең бүгенге чыгарылышта. Ана булу изгелекнең тажы. Кайбыш районында яшәүче Рита Иванованың 10 баланы тәрбияләү сирре нидә? Әниләр көне уңаеннан безнең махсус репортаж. Сыйлы да, жырлы да бәйрәм Мөслим районында Бөтен Россия Каз өмәсе 2023 фестивале үтте. Алтын хитлар һәм халык мәхәббәте Казанда ел сайын уздырыла торган Булгар радиосы милли музыкаль премиясын тапшыру тантанасына әзерлек эшләре бара. Чыгарылышыбызны һәрберебез өчен кирәкле мәгълүматтан һава торышыннан башлыйбыз. Ноябрь аеның соңгы атнасына аяк бастык. Синоптиклар фаразы буенча бүген көндез явым-төшем көтелми һәм 3 градуска кадәр җылы була. Иртәгә сишәмбе көнне республика аша атмосфера фронты узачак һәм бераз кар явыр дип көтелә. Юлларда урыны белән бызлавык. Кайбыш районы мәдәният йортында әниләргә багышланган ана булу изгелекнең тажы дип исемләнгән бәйрәм чарасы узды. Иң биек затларыбызга багышланган хөрмәтләү кичәсеннән Мөршидә Җихан репортажы. Әни дип өздереп эндәшүдән алар синең шатлыгыңны да, кайгыңны да, уйларыңны да белә. Чөнки әни дигән сүз ул үзе йөрәктә туа, ә йөрәктән чыккан сүз йөрәккә барып керә. Әни дип әйттеңме син инде көчле дә, син инде бәхетле дә. Әнә шундый беренче карашка гади дә, әмма мәгънәле сүзләр белән башлады район башлыгы Альберт Рәхмәтуллин әниләргә әзерләгән махсус кичәне. Сегодня хочу всем сказать и всех вас поблагодарить за тот подарок всем матерям нашей планеты, за тот подарок, самый священный, самый большой подарок, наверное, что у нас есть, то, что вы подарили нам жизнь. Сәхнә уртасына күтәрелгән Олы Кайбыштан Кәшифә Арысланова, Сания Җиһаншина, Иске Шәшкаптан Минзилә Галләмова күп бала табып үстергән әниләр. Рәхмәт сезгә, Минзилә апа. Исәнлек, саулык телибез. Озак еллар авыл хуҗалыгы тармагында эшләгән күп балалы әниләр Кышманнан Мөслимә Җәләлиева, Кече Мәмедән Зоя Шапеева, Иске Шәшкаптан Мөнәвәрә Әхмәтова, Олы Подберезьедан Анна Чикмарева сәхнә түрендә бүләкләнде. Баймырзадан Рита Иванова бала үстерү сирендә уртаклашты. Чәчәк бәйләмнәре арасында күмелеп калган Рита апа 10 бала әнисе. Яхшы булды. Итоп кайтып бердем көненә барып эштә барды. Кайбыш районыннан 100дән артык ир-егетләр махсус хәрби операциядә катнаша. Залның алгы рәтләрендә аларның якыннары, гаиләләре, аларга да чәчәк бәйләмнәре тапшырылды. Бу кичәдә яңгыраган җырлар да, шигырьләр дә аеруча күңелгә үтеп керә торганнардан булды. Әниләрне елмайтты да, елатты да. Үзләренеке янына шит балаларны сыендырган, тәрбиягә алып аларга бар назын биреп үстергән әниләр дә бар. Аларны да зурлап сәхнәгә чакырып котладылар. Кайбыш районы әниләргә һәр елны йөрәкләргә үтеп керерлек әнә шундый хөрмәт кичәсе ясый. Мөршидә Җихан, Ринат Сахибгәрәев, Татарстан яңалыклары. Ватаныбыз язмышына битараф булмаган кыюлык, батырлык күрсәтергә, ватаныбызны якларга әзер булучыларны батыр контракт хезмәтенә кабул итү үзәгендә көтәләр. Ул бер тәрәзә принцибы буенча эшли, бер тәүлек эчендә барлык документларны да рәсмиләштерергә мөмкин. Контракт буенча сорауларга бердәм 117 телефон номеры аша һәм махсус эшләнгән Татарстан геройлары сайтында җавап бирәләр. Изегезгә төшерәбез, Россиядә оборона министрлыгы белән контракт төзергә теләүчеләр саны арта. Контракт хезмәтен узучыларның барысы да махсус хәрби операциядә катнашучылар кебек үк ташламаларга ия. Экранда адреслар һәм контактлар күрсәтелгән. Контракт төзегәндә бер тапкыр түләнә торган акча күләме 195 мең сум, махсус операция зонасында булганда ай сайын 204 мең сумнан башлап түләү каралган. Чыгарылышыбызны Татарстанда нәшер ителүче газета, журналларда игътибарга лаеклы язмаларга күзәтү белән дәвам итәбез. Сүзне сәхифәнең авторы журналист Миңназым Сәфәровка бирәм. Хайырлы көн, мөхтәрәм телевизор караучылар. Татар дөньясында ниләр булып ята дигән сорауга җавапны бүген дә бергәләп эзлик. Тапкан ана түгел, баккан ана диләр безнең халыкта. Шәһри Казан газетасындагы язмадан аңлашылганча, әниләре вафат булган 4 баланы кызганып
40 яшында ергә чыккан Сәймә әбигә Ходай гомерне кызганмаган. Ул 101 яшын тутырган. Шул 4 ятимне һәм үзләренең тагын 2 баласын аякка бастырган әбинең бер генә үкенече калган бу дөньяда. Балалар дип үзләренә яңа йорт корырга өлгермәгәннәр. Хәзер Сәймә әби авылын сагынып, каладагы балаларында яшәп ята. Әлеге язманы укыганнан соң барчабызга да балалар игелеген тоеп, гомер иткән нигезләрдән аерылмыйча яшәргә сай дип әйтәсе генә кала. Кирәкләрегезне әзерләдегезме? Карлы кыш килде дип сөенчә алган Шәһри Казан газетасы. Университет галиме белән халык синоптигы быелгы кышның һәм киләсе җәйнең нинди булачаклыгын фараз иткәннәр. Алдагысын Аллаһ белә диләр безнең халыкта. Ноябрьнең соңгы якшәмбесе, ягъни кичә әниләр көне булганлыктан Ватан Татарстан газетасы да әниләр турындагы язманы беренче битенә чыгарып биргән. Әниләргә карата булган җылы сүзләрне, йөрәк турында йөрткән мәхәббәтне, назны бәйрәм уңаеннан гына түгел, атлаган сайын истә тотсак иде дигән фикер үткәрелә ул язмада. Идел бит ул, сай бит ул. Татар халык җырының сүзләрен әнә шулай үзгәртергә булыр иде бүген. Идел күзгә күренеп сайыкты. Мәсәлә, ил күләмендә күтәрелек хәлгә җитте. Инде сайыккан урыннарны кар каплады, тик мәсәлә хәл ителмәгән килеш кала бирә. Идел суыкая киткән. Әлеге сорауга җавапны Ватан Татарстан газетасы хәбәрчесе эзләп караган. Кеше сүз эзли, таяныр сүз, ышаныш биргән сүз, кыйбылаңны билгеләргә ярдәм итә торган сүз. Андый чакта тормыш күргән, тәҗрибә туплаган аксакалга мөрәҗәгать итәсең. Ватан Татарстан газетасы хәбәрчесе дә әдәбият, матбугат, милләт турында сөйләшергә ил агасы, халык шагыйре Равил Файзуллин янына барган. Бик та гыйбрәтле, уйландырырлык, ихлас җаваплар берәүне дә битараф калдырмагандыр дип уйларга кирәк. Укудан һәм фикерләүдән бизмичә, тормыштан гыйбрәтләр алып яшәргә язсай дигән теләктә бүгенгә сезнең белән саубуллашам, исәнлектә күрешик. Казанның Бала Сити гомуми белем бирү оешмасында тәрбияләнүчеләр һәм башлангыч сыйныф укытучыларына сертификатлар тапшырылды. Ул акыллы уеннар өстәмә белем бирү программасын өйрәнүгә һәм татар телендә 100 өстәл уеннан торган комплект рәвешендәге методик кулланма алу өчен файдаланыла. Уку оешмасы ярдәме белән барлыкка килгән уникаль программа кече яшьтән үк балаларда татар телен белү күнекмәләрен арттырырга, мәдәниятебезне саклап калуга һәм үстерүгә, яңа белемнәрне уңышлы үзләштерүгә ярдәм итәчәк. Проект Татарстан Республикасы рәисе каршындагы татар телен һәм Татарстан Республикасында яшәүче халыклар вәкилләренең туган телләрен саклау, үстерү мәсьәләләре комиссиясе һәм республиканың мәгариф һәм фән министрлыгы ярдәме белән гамәлгә ашырыла. Шунысын билгеләп үтәргә кирәк, татар телен өйрәтүгә багышланган үзенчәлекле программаның илдә тиңнәре юк. Бүгенге көндә әлеге уникаль программа Татарстанның бер юлы 100 балалар бакчасында уңышлы файдаланыла. Балаларга бу һичшиксез шушы проект, шушы программа бик ошаячак. Әти-әниләр дә моның нәтиҗәләрен күрәчәкләр, чөнки бу программа туган телне, татар телен камилләштерү, лексикасын үстерүдән кала әле. Ул логик фикерләүне, креатив фикерләүне дә үстерә. Гомумән баланың сәләтен үстерә. Һәм сез моны шулай ук моның нәтиҗәләрен күрерсез дигән өметтә калабыз. Алтын хитлар һәм халык мәхәббәтен Казанда ел сайын уздырыла торган Болгар радиосы милли музыкаль премиясенә әзерләнүчеләре бара. Әзерлек мизгелләрен без дә күреп кайттык. Илсур һәм Гөлназ Шәрипҗановлар иртәнге чәй тапшыруында. Әлеге гаилә дуэты Болгар радиосы еллык милли премиясе лауреаты. Алып баручылар буласы тамашаның нечкәлекләре турында кызыксына. Премияны алучы артистлар исемлегендә үзеңне дә күрү, ничектер күңелдә шундый бер күбәләкләр дә уята, тамашачыларыбыз яратырлар һәм матур кабул итерләр. Барлык татар эстрадасы бер сәхнәдә. Лауреатларны радиостанция тыңлаучылар һәм тамашачылар сайлый. 11нче премияга 30 артист тәкъдим ителгән. Әлеге тантана башкалардан аермалы була. Яңа режиссер, декорация, утлар һәм сыйфатлы тавыш. Башкару да бары тик тере тавышка. Без инде елдан-ел камилләшәбез һәм елдан-ел затлырак тантана оештырырга тырышабыз. Менә быел 11нчесе. Алтын сын ияләре хит-парадның беренче рәтендә торучы җырчылар була. Тантана 9 декабрьдә Казанда уза. Алия Галиуллина, Алмаз Хакимов, Искәндәр Төмәнов, Татарстан яңалыклары. Яңалыклар чыгарылышын дәвам итәбез. Мөслим районында 3-нче Бөтен Россия каз өмәсе фестивале үтте. Чара милләтебезнең рухи, мәдәни кыйммәтләрен саклау, үстерүне, бәйрәмнәрне халкыбызга кайтаруны, шәхси хуҗалыкларда кыш-кырт асрауны арттыруны күздәтте. Быел фестивальдә катнашырга 471 кеше гариза биргән, шулардан 30 җиңүче сайлап алынды. Каз өмәсе бәйрәменнән безнең алдагы язма.
Муслим районында козлар миллионлап үрчетелә. Ак елгасының шифалы суларында yüзүп үскән кош итенең тәме дә үзгә. Биргә күрше-тирә районнардан гына түгел, башка төбәкләрдән дә коз алырга киләләр. Быел рәисебезнең указы буенча безнең коз өмәсе ул бөтен республиканың һәрбер районында үткәрелә. Инде финал өчен Татар конгрессы белән берлектә менә монда тагын үзебезнең җирлектә үткәрергә уйладык. Ник муслим дисәгез, моңа инде җавабы да бар. Безнең инде Ирек Хамадишин агролидер кооператив белән инде ул республикада иң күп коз үстерүченең үзебезнең хуҗалыгыбыз. Менә мисал өчен безнең фермерларыбыз 130 мең коз үстерә. Инде халыкка, халык үстерә торган козы 40 мең. Ул 130 мең үстенә. 40 мең козны 2 меңгә генә тапкырласаң да 80 миллион акча эшли безнең муслим халкы менә шул козны үстереп. Ул бит инде менә авылда яшьләр калсын дибез, авылда яшәү торышы дибез, әйме? Ничек аларга акча эшләргә мөмкинлек бар? Бу менә аңа инде шундый бик матур мисал. Коз үстерер өчен аны бит сулыкларда, су кырында үсмәгән козны ите икенче була дип әйтәләр аны. Су белән су эчендә үскән козның ите тыгыз була диләр. Фестиваль Муслим районы имам мөхтәсибе Илгиз хәзрәт Сунгатуллин дагасы белән башланып китте. Һәр йортта диярлек коз үрчетелгәнгә күрә, муслим халкының коз турында белмәгәне юк. Илмира ханым коз маеннан дәвалы кремнар җитештерү белән шөгыльләнә. Биткә, чәчкә, тәнгә сөрткәндә коз маеның файдалы үзәкләре санап бетергесез ди ул. Безне әбиләр урамнан йөгереп кайтуга üşügən bitlərimizni qoz mayı белән сылап куялар иде. Кулларыбыз тунса да qoz mayı белән сылыйлар иде. Qoz mayı ул bütün күзәнәкләр аша үтеп кирип, эшкәре үтеп, ул тәнне, организмны сәламәтләндерә икән. Коз өмәсе ул элек-электән кышка озга әзерләү генә түгел, авыл халкының дус туганлыгын ныгыту чарасы да. Иң мөһиме, кешеләр барлык мәшәкатьләрен онытып, күмәк эшкә бирелә, бергә күңел ача. Ничек итеп мендәр тутырырга, ничек итеп май канаты ясарга. Монда барысы мастер-класслар гаҗәп. Чувашия төбәгеннән килгән эшмәкәрләр козны күпләп үрчетү нечкәлекләренә төшенерде. 1 300 000 тәңгәне бәккә чыгарабыз. Без Чувашияга белән эшләмибез, без эшлибез. Чит илләрдән башлап, Азербайҗан белән дә башлыйбыз, Дагестаннан башлыйбыз. Дальше җылы якларда киләбез инде. Кышкы сабантуй диярсең, кунаклар өчен Россия күләм коз өмәсендә 2 көнлек тыгыз программа әзерләнгән. Төрле остаханәләр җыр бию, коз маеннан мичтәп пешкән коймакларда чырлап торды. Һәр вакыт безнең татарның тормышы белән коз параллель рәвештә барган. Һәм без аны тормышыбызда козның бөтен продукциясендә кулланабыз. Коз канаты оппак була, ир канаты от була. Кешеләр бу кош турында бихисап җырлар, уеннар уйлап чыгарган. Козлары булган гаилә бай саналган. Козның бер җирдә әрәм ителми. Башы, тәпиләре, канаты, әмнә коз мамыгыннан ясалган мендердә йокласаң, йокың тагын да тәмлерәк була диләр. Төрлечә нитәбез, катырак җыннарын аерым нитәбез, һәм менә шушындый йомшак җыннарын инде бебей мендәрләре ясар өчен алабыз. Сентябрь айыннан ук нигезләмәләр җибәрәбез. Бөтен дөнья буенча таратабыз. Чөнки бу коз өмәсе үткәрү турында 7 номинациядә ярышлар турында, ягъни бәйге турында һәм шуңа нигезләнеп, аннар инде без йомгаклау ясыйбыз. Йомгаклауны ясыйбыз һәм йомгаклауда безнең катнашырлык җиңүчеләрне мөслимгә җыябыз. Кем генә юк монда? Иң оста чигүчеләр, коздан иң тәмле ризык пешерүчеләр. Коз өмәсе бәйгесендә җиңүчеләрнең һәр иҗат җимеше сокландыргыч. Озак уйлап йөрдем, күп еллар коз асрыйбыз. Коз һәрвакытта безнең өйдә күп. Коз урамасын ясап булмый микән? Тавыкны хан ясыйлар, козны хан нишәп ясап булмый икән дип уйлап йөргәч, менә козны итеннән сөяген айырып, сөякне иттән айырып инде, аның менә төш урында бит инде ите күбрәк, ул итне таратып, ваклап, турап, майлырак урынга куеп, аннан соң бик матур гына тапап, аннан соң тәмләткечә сибеп, әлбәттә инде чеснок, анда лимон да кушасың, һәм бик катык кысып урыйсың да, җип белән бәйләп куясың, һәм духовкага атып куясың. Сәгатьтән, 1 сәгатьтән ризыгыбыз әзер. Искиткеч тәмле ризык.
Халкыбызның бай тарихлы гореф-гадәтләреннән берсе коз өмәсе быел да бердәмлек муллык чарасы булып күңелгә кирип калды. Милеша Альфанова, Дамир Мөхәммәтханов, Татарстан яңалыклары. Чыгарылышыбызны мәдәни тормыш сәхифәсе белән дәвам итәбез. Игътибарыгызга бу атнада узачак чаралар афишасы. Хәерле иртә, эфирдә мәдәни тормыш сәхифәсе, сезнең белән мин Динә Нишметдинова. Казанда һәм районнарда нинди чаралар үткәрелә һәм спектакльләр уйнала. Әйдәгез, бергәләп барлыйк. 28 ноябрь көнне Галиәскәр Камал театрында санаулы кичләр спектакле. Пьеса сугыш, блокада, репрессия турындагы яралы истәлекләр белән сугарылган. Ул яралар төп геройны да шитләтеп үтми. Бүгенге спектакль мавыктыргыч, уйландыргыч һәм бик стильле. Театр тарихы белән якынрак танышасыгыз килсә, Шәрик клубына рәхим итегез. Биредә тамашачы игътибарына Габдулла Кариевның артист спектакле тәкъдим ителә. Әлеге спектакль артистның бер көнлек тормышы турында. Хәзинә милли сәнгать галереясында Кытай рәссамы Лулинның «Урманның икенче ягы» исемле күргәзмәсе ачылды. Рәссам табигать аша кешенең эчке дөньясын чагылдыра. Кәрим Тинчурин театры экскурсияга чакыра. Биредә танылган шәхесләрнең костюмнарын күреп, аларның иҗат юлы белән якынрак танышырга мөмкин. Камал театрында Татарстан Республикасының атказанган артисты Ромил Вәҗиевның юбилей кичәсе узачак. Чарада хезмәттәшләр котлавы, игезәк спектакле уйналуы көтелә. Төп рольне юбиляр үзе башкара. Тинчурин театрында премьера. Ой былбылым спектаклендә төрле сәбәпләр белән картлар йортына эләгүче геройлар турында сөйләнә. Гармуннар уйный белсәм дип исемләнгән чарага чакырабыз. Кичәдә танылган артистларның җырлары яңгыраячак. Әлмәт Татар дәүләт драма театрында Йөрәк сире спектакле. Сугыштан соң халык нинди хис кичерешләр тыйган? Абыстакайның йөрәгендә үлемсез мәхәббәт ярасы яшерелгән. Сирне кем ачар? Бу турда спектакльне карап белерсез. Бу атнага мәдәният дөньясына кагылышлы яңалыклар шулар иде. Мин Динә Нишметдинова сезнең белән киләсе атнага кадәр сау булашам. Татар халкының күренекле шәхесләренә багышланган проектны дәвам итәбез. Бүген сүз атаклы татар сәяси эшлеклесе Галимҗан Шәрәф турында. Аның тормышы белән Татар энциклопедиясе һәм төбәкне өйрәнү институты директоры профессор академик Искәндәр Гыйләҗев таныштыра. Галим җәмәгать һәм дәүләт эшлеклесе Галимҗан Шәрәф 1896 елның 29 декабрендә Казан губернасы Тәтеш өязе, хәзерге Татарстан Республикасы Буа районы Аксу авылында хәлле крестьян гаиләсендә туа. Әтисе Шәрәфетдин сәүдә итә, әнисе Гайнел Навал балалар тәрбияләү белән шөгыльләнә. Галимҗанның 4 абыйсы һәм 4 апасы була. Башлангыч белемне ул әти-әнисеннән ала. 1912 елда Мөхәммәдия мәдрәсәсен, 1915 елда Казандагы 2-нче реаль училищены тәмамлый. 1912 елда Тукай катнашында татар әдәбиятының 1-нче хрестоматиясен мәктәптә әдәбият дәресләрен бастыра. 1917 елга кадәр Петроград тимер юллары институтында һәм бер үк вакытта Петроград университетының тарих филология бүлегендә укый. 1915 елда Петроград студентларының татар учагы түгәрәген оештыручыларының һәм җитәкчеләренең берсе була. 1917 елга февраль революциясе чорында Галимҗан сәяси эшчәнлеккә керешә. 1917 елда 1-нче, 2-нче Бөтен Россия мөселман корылтайларында катнаша. 2-нче корылтайда Ичке Россия мөселманнарының мәдәни милли мөхтәрияте комиссиясе әгъзасы булып сайлана. 1917 елда Шәрәф Казан университетының тарих филология факультетына ирекле тыңлаучы булып күчерелә. Анда танылган тел белгечләре, тюркологлар Николай Ашмарин, Василий Богородицкий, Николай Катанов та шөгыльләнә. 1919-20 елларда ул профессор Богородицкий җитәкчелегендә эксперименталь фонетика өлкәсендә тикшерүләр башлый. 1918 елда шагыйрь Тукай афоризмнары җыентыгын нәшр итә.
1920 елда Галимҗан Шәрәф ТССР Үзәк башкарма комитеты каршындагы административ берәмлекләрнең Үзәк комиссиясе фәнни консультанты сыйфатында ТССРны оештыруда актив катнаша. Республиканың төгәл шикләрен тәгаенләү һәм аларны РСФСР җитәкчелеге белән килештерү нәкъ менә аңа йөкләнә. Бу елларда ул әлеге мәсьәләләр буенча РСФСР милләтләр эшләре буенча халык комиссары Иосиф Сталин белән тыгыз элемтәдә эшли. Бер үк вакытта икътисади географ буларак Шәрәф Татарстан халкының икътисады, милли һәм социаль составы буенча статистик материаллар эшкәртә. 1922 елда татар һәм рус телләрендә ТССРның беренче этнографик картасын, 1936 елда республиканың торак пунктлары исемлеген төзи. 1922-37 елларда Галимҗан Шәрәф Казандагы Шәрык педагогика институтында укыта. Демографиядан, икътисади географиядан тыш татар теле фонетикасы мәсьәләләре белән дә актив шөгыльләнә. 1926 елдан ул СССР Үзәк туган якны өйрәнү бюросының мөхбир әгъзасы. 1929 елдан Венадагы Халыкара эксперименталь фонетика ассоциациясының хакыйкый әгъзасы була. 1927 елның майында Шәрәф ВКПБ Үзәк комитеты генераль секретаре Иосиф Сталинга татар язуын гарәп графикасына күчерүгә каршы хат юллый. Хатны татар зыялыларыннан 82 кеше хуплый. Шуңа күрә ул 82ләр хаты дип атала. Әлеге хатны имзалаган барлык кешеләр эзәрлекләүләргә дучар була. 1920 еллар ахырыннан Совет матбугатында Галимҗан Шәрәфкә буржуаз галим буларак яла ягулар башлана. 1937 елның 27 февралендә ул Советларга каршы оешма эшендә катнашуда һәм Идел-Урал төрки-татар дәүләтен төзергә омтылуда гаепләнеп, 8 елга ирегеннән мәхрүм ителә. 1945 елда инвалидлык буенча Шәрәф иреккә чыгарыла. Шул ук вакытта аңа гаиләсе белән Казанда яшәү тыела. Лагерьдан ул тәмам авыру хәлдә кайта һәм 1950 елның 13 гыйнварында вафат була. 1958 елның 2 февралендә аклана. Казанда Жуковский урамындагы 1925-37 елларда Шәрәф яшәгән йортта мемориаль такта урнаштырылган. Буа шәһәрендәге бер урам аның исемен йөртә. Хөрмәтле телевизор караучылар, берничә минуттан эфирыбызны хәерле көн Татарстан тапшыруы дәвам итә. Тиздән 9 декабрьдә Кәрим Тинчурин театрында премьера Могҗиза инклюзив театраль студиясе тамашачылар өчен Бәләкәй принц дип исемләнгән премьера тәкъдим итә. Бу турыда эфирга килгән кунаклар тулырак сөйләр. Без яңалыклар чыгарылышын әзерләүчеләр сезнең белән сау булашабыз. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Исән-имин булыгыз.